Бит уйлап карасаң, җирлегебездә соңгы елларда юлларда иминлекне тәэмин итү юнәлешендә күп эшләр эшләнде. Җирле билгеләнештәге 237 километр юл төзелде, 33 миллион сумга 46 километр озынлыкта тротуарлар эшләнде. Район үзәгендә 15 миллион сумга 7 светофор куелды. Муниципаль программа средстволары хисабына ясалма резина колкулыклар урнаштырылды. Безнең быелгы елның 9 айлыкта инде юл хәрәкәтләре саны кискен артып китте. Башка алдагы еллардан чагыштырганда быелгы 9 айда безнең 14 юл хәрәкәт теркәлде. Шуларда 5 кеше һәлак булды. Һәм 17 кеше инде төрле дәрәҗәдә җәрәхәтләр алды. Үткәрелгән масса күләм рейдлар вакытында бик күп исерек шоферлар тоткарланган. Араларында җитәкче пост биләүчеләр дә аз түгел. Больше скажу, читая документ, сверили ваших приборов алкотестера, выявлено 8 фактов несоставления административных материалов при положительном результате экспресс-теста. Но прокурор здесь и, по большому счету, дело пахнет должностным преступлением. 8 фактов. Это 40 с копейками фактами у вас выявлено вашими сотрудниками, плюс 8 куда-то потерялось, непонятно куда. Вот все причины. Халыкның оңына барып җитәр өчен башка ысуллар кулланып карарга кирәк. Шамил Гафаров үтемле чара буларак исерек килеш тоткарланганнарны җирле телевидение, радио, сайт аша яктыртып барырга, исерекләрен фотоларын газетада бастырырга кирәклеген искәртте. Үрнәк булып Муслим районы күп районнар өчен, күп программалар буенча. Но менә бүгенге көндә бу сорауда Муслим районының эшләре әле бик күп. Biz карадык нәтиҗәләрне 19 елны, 20 елны, 19 елда Муслим районының бу мәсьәләләр буенча нәтиҗәләре бик әйбәт иде. Бер ел эчендә ситуация үзгәргән. Ни өчен үзгәргән? Нигә бу мәсьәләләр килеп чыккан? Нигә исерекләр рольдә җырлый? Шул нәтиҗәләрне бүген без монда сөйләштек. Халык хәзер тормышка җиңел карап, үз көенә генә яши башлады. Ярый әле ул өендә генә бәйрәм итсә, спиртлы эчемлекләр кулланып, руль артына утырган шофер Газраилга тиң. Халыкны айнытырга иде, ләкин чат саен алкогольле эчемлекләр сатучы кибетләр ачылып торганда, бу мөмкин хәл микән? Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.